бәхетле дөньяда минем дуслык, тынычлык мин. Сәлам дуслар, мин Эльза, укытучы һәм сәяхәтче. Алло, хәерле көн. Минем исемем Айгөл. Мин Уштеки проекты җитәкчесе, язучы. Сәфәри подкастының икенче чыгарылышын башлыйбыз. Сәфәри тапшырында без дөнья буйлап сәяхәт итәбез һәм бергәләп яңа урыннар ачабыз. Бүгенге чыгарылышта без гайрәтле викинглар һәм әкияти тролльләр иле Норвегия турында сөйләшәбез. Норвегия дөньядагы иң матур илләрнең берсе ул. Үзем анда булмасам да, фотоларда, видеоларда күргәннәрдән ул күз явын алырлык. Син Эльза үз күзең белән күрдең Норвегияны. Бу чыннан да шулаймы? Әйе, чынлап та шулай, моның белән килешмәм мөмкин түгел. Иң элек без дә менә Норвегияны фотоларда күргәч, аңа гашыйк булдык һәм хыяллана идек бу илгә барырга. Һәм көннәрдән бер көнне җәйге ялларда без Норвегиягә чыгып киттек төньякка. Без Норвегиягә үз машинабыз белән Казаннан үз өебездән чыгып киттек. Әйе, Норвегиягә барып җиткәнче biz 3000 километр чамасы ара уздык. Без Финляндия, Швеция илләрен уздык һәм ниһаять Норвегиянең төньяк шәһәренә, төньягына Норвег дигән шәһәргә барып җиттек. 3 көн чамасы безгә вакыт кирәк булды. Куна барганда инде бу. Һәм инде менә Норвегия җиренә аяк басу белән аның табигатенә таң каласың, чынлап та башка Скандинавия илләреннән хәтта аерыла. Норвегия Европаның төньягында, Скандинав ярымутравында урнашкан. 50 меңнән артык утрау да Норвегиянеке. Норвегия сүзе борынгы Скандинав телендә төньяк юл дигәнне аңлата икән. Әйе, әмнә юл дигәннән Норвегиядә юллар бик шәп эшләнгән. Машина белән барыр өчен бик уңайлы. Бәлки шуңа күрә төрле илдән килгән сәяхәтчеләр дә монда бик күп. Алар менә шушы илне күрергә, аның матурлыгы белән танышырга киләләр. Юллар, Норвегиядә юллар тар, ләкин тар булуына карамастан кешеләр бер-берсенә юл бирешәләр. Һәм тагын бер юллар турында әйтергә кирәк. Менә син әйтеп киттең бит инде Норвегиядә утраулар күп дип. Менә ул утраулар үз ара бик шундый матур күперләр белән тоташканнар. Һәм алар гадәти туры күпер түгел, менә шундый Салават күпере кебек менә шулай итеп ясалган анда күперләр. Уртасы аларның шулай күтәрелгән була да, һәм син үзеңне болытларга менеп киткән итеп хис итәсең. Шундый матур күперләр. Һәм юл турында әйткәндә, Норвегиядә кыялар иле бит, анда кыялар бик күп. Кыяларны узып йөрмәс өчен кешеләр монда бик күп тоннельләр төзегәннәр, бик күп тоннельләр ясаганнар. Кайбер тоннельләр алар су астыннан да узалар. Шуңа күрә без Норвегиягә барып, анда йөреп кайтканнан соң Норвегия әле ул тоннельләр иле дә икән дигәнне аңладык. Эльза, төньякта булса да, Норвегияны чагыштырмыйча җылы климатлы диләр. Чөнки Атлантик океандагы Гольфстрим агымы аны җылыта һәм менә шушы бик кыялар салкын җилләрдән саклый дип беләм. Сез барганда һава торышы ничегрәк иде анда? Без җәйгенә барган идек, чөнки без укытучылар булганга күрә безнең ялларыбыз җәйге каникулга туры килә. Без җәйгенә барган идек, ләкин иссек һавалар булмады. 12 градус, 18 градус, менә шундый чагыштырмача шундый һава иде җәйгенә. Анда бик иссек һавалар булмый, туманлы, яңгырлы шундый һава иде инде. Ләкин кыш көне дә ниндидер зур салкыннар була дип әйтеп булмый. Шундый Гольфстрим әйтеп киткәнеңчә инде Гольфстрим анда җылылыкны әзме күпме саклый. Һәм чынлап менә бу кыялар да үзенең ролен үти инде. Хәтта менә тоннельгә кирип киткәндә, син мәсәлән яңгырлы һавадан кирип китәсең, инде тоннельдән чыкканда синең кояшлы һава. Димәк, менә бу биек кыялар һава торышын ничектер көйли, җайлый, үзгәртә. Эльза, узган подкастта без Австралия турында сөйләштек. Һәм аның күпчелек өлеше ул тигезлек дип әйттек. Әмма Норвегия, димәк, ул Австралияның капма-каршысы дип әйтсәк тә була, әйме? Димәк, таулар ул Норвегия пейзажының аерылгысыз бер өлеше. Норвегия турында сөйләшкәндә фьордлар иң беренче әйтәләр. Әйе, шулай Норвегия турында әйткәндә, аны фьордлар иле дип әйтәләр. Фьорд ул табигатьнең искитмәле матур күренеше. Ул башка төрле әйтсәк, ул култык, су култыгы,
диңгез яки океан култыгы, ләкин аның ярлары биек кыялар була һәм шундый бик матур манзара күз алдына килә инде. Ә менә кыялардан күп санлы шарлавыклар агып төшә тагын. Һәм менә шушы шарлавыклар, кыялар эчендә кешеләр үзләренә матур-матур йортлар да ясап куйганнар. Кичкенә генә авыллар яки бөтенләй ялгыз йортта булырга мөмкин ул. Һәм әле алар юллар төзергә дә монда төзи дә алганнар инде. Бу шаккатыргыч кыялар арасында. Фьордларда гадәттә туристлар сәяхәт итә зур-зур кимәләрдә. Алар менә шулай кимәләргә утырып керәләр дә инде, шул кыяларны, шарлавыкларны карап, шушы матурлыкка сокланып, илһамланып, шулай итеп йөриләр әйе. Эльза, Норвегиянең дөньягында бозлыклар бик күп дип беләм. Сез шушы бозлыкларны үз күзегез белән күрдегезме? Әйе, менә бозлык дигәндә, аны үзен күрмичә күз алдына китереп булмый. Ул шундый зур менә бозлык. Аны сүз белән аңлатып булмый. Без Свартисон дигән зур бозлыкка бардык, ләкин әле без аның тулы килеш күрә алмадык, чөнки анда бүтән кеше дә бара алмый, аңа билгеле бер әзерлекле булырга кирәк, кием ягыннан да. Без бозлыкның литник дип әйтәбез инде. Бозлыкның телен генә күрдек. Язык литника, Свартисон дигән бозлык иде ул. Бик шулай ук матур урында урнашкан. Белдерәм, нәрсә ул бозлыкның теле? Бик кызык. Төшенчәле. Язык литника, димәк, менә зур бозлык бар һәм менә аның ниндидер кичкенә генә агып чыккан дип әйтим, менә шулай оешкан урыны, ул сузылып китә бераз, бәлки инде ул эргән бозлыктан калган ниндидер эздер инде. Менә шулай атала инде ул язык литника. Әйе, аны күрергә менә күп туристларга менә шушы урынны гына күбрәк күреп була инде. Һәм без беләбез инде, дөнья күләмендә бозлыклар эри, һәм шушы бозлыкта эри инде, һәм анда бик матур шундый зәңгәр су төстә су агып төшә. Елга, тау елгасы формасында, ул шундый бик актив, бик ул бер караганда бит ул куркыныч та, ләкин аның шундый көченә сокланасың инде. Һәм шунсы яхшы, Норвегиядә бөтен җирдә туристлар өчен уңайлы шартлар булдырылган. Хәтта менә шундый катлаулы бозлыкларга да, биек тауларга, кыяларга да йөрергә мөмкин, һәм анда машина эчендә барып җитер өчен җайланган, киленгән шул яктан уңайлы Норвегия. Ул туристлар өчен ачык. Шуңа күрә монда бик күп илләрдән, бик күп җирләрдән туристлар актив ял итүчеләр килә. Эльза, ел сайын кешеләр дөньяда иң алга киткән бай һәм аның кешеләре иң белемле булган илне билгелиләр. Һәм беләсең нәрсә? Норвегия бу исемлектә һәрвакыт беренче урыннарны алып тора. Сез андагы менә кешеләр белән аралаштыгызмы? Дуслар таптыгызмы? Бик кызык факт. Мин бик бәхетле, димәк, мин дөньядагы иң акыллы, иң алдынгы кешеләр белән аралаша алганмын икән. Ләкин норвегияләргә үзләренә караганда, алар бик гади. Аларның йортлары бер төрле, менә алар гади яшәргә тырышалар. Алар табигатькә якын булып яшәргә тырышалар. Алар спорт белән шөгыльләнергә яраталар. Алар балык тотарга яраталар. Менә алар шундый гадәти табигать кешеләре инде. Алар бик аралашучан, ачык. Гадәттә әйтәләр бит инде төньякта яшәүче халыклар, алар салкын күңелле булалар дип, кырысрак дип. Менә норвегияләр турында моны әйтеп булмый, чөнки алар һәр вакытта да елмаеп, сиңа эндәшәләр. Хәтта менә бер гаилә, Норвегия гаиләсе, безне үзенә кунакка да чакырды. Менә без аларны бөтенләй белмидек, алар безне шулай дус итеп кабул итте дә үзләренә кунакка чакырды. Хәтта без анда 2 көн кундык та әле. Яшәп тә алдык. Әйе, һәм бу гаиләдә кунак булганда, алар безгә аларның өйләре океанга карап тора иде. Аларның шундый зур тәрәзә океанга карап тора торган, һәм менә Тёрнберн дигән исемле абый, ул безгә менә шушы төньякта яшәү турында сөйләде. Монда без аннан сорадык инде, менә монда яшәргә сезгә кырыс шартларда кыен түгелме дип. Ул инде әйтә, без монда күнектек, без монда туган, яшәгән, бик ярата ул урыннарны.
Һәм тагын бер кызыклы факт Норвегия турында, ул бит безнең төньякта урнашкан. Һәм төньяк поляр түгәрәк артында җәй көне кояш байымый диярлек. Димәк, якты була, якты була. Һәм шунсы яхшы, син күпме телисең, шул хәтле сәяхәт итә аласың. Җокларга гына туктыйсың инде. Караңгыдан курыкмыйча, сәяхәт итә аласың. Һәм без менә норвегияләрдән сорадык. Кыш көне бит киресенчә кояш чыкмый төньякта. Караңгы була. Сезгә менә шушы караңгыда яшәү начар түгелме дип, алар инде әйтәләр, кыш көне киресенчә безгә үзенең яхшы яклары бар. Чөнки, мәсәлән, северное сияние, төньяк балкыш бар. Менә шуңа без сокланып яшибез дип әйтәләр алар, әйме? Демәк, Норвегиянең бөтен җиреннән дә төньяк балкышны күреп буламы? Күпчелек урында күреп була, ләкин шәһәрдән бераз читкәрәк китәргә кирәк инде. Шәһәр утлары комачаулыйлар, ләкин инде төньякта чыннан да анда ешрак күрергә була кышкы чорда. Ләкин мин күрмәдем, кызганычка каршы, бу минем тагын бер зур хыялым, менә шул төньяк балкышны күрү. Төньяк балкышы чыннан да табигать мөгъҗизасы. Күкне яшел, шәмәхә, зәңгәр төстәге тасмалар кисеп үтә һәм менә төньяк балкышын күрү минем дә күптәнге хыялым. Эльза, мине һәр вакытта кызыксындыра торган сорау ул илдәге милли ризыклар. Менә Норвегиядә нәрсә ашарга яраталар? Норвегия билгеле инде ул үзенең балыгы белән танылган. Алар балык тоталар, норвегиялеләр. Монда балык бик күп, диңгез балыгы, һәм шуның белән башка илләргә дә балыклар җибәрәләр. Һәм менә без Норвегияләрдә кунакта булганда да алар безне билгеле балык белән сыйладылар, балык кәтлитләре белән. Үзләре тоткан балыкмы? Юк, алар үзләре никтер теге бөтен кеше балык тотмый, анда аларның шуңкатлы балык күп күрәсең. Алар аны кибеттән сатып алалар. Гәрчә кибеттә бик кыйммәт бәяләр. Менә шунсы тагын бер кызык, Норвегиядә юллар буенча барганда төрле урыннарда билгеләр куелган, балык дигән. Ул нәрсә дигән? Ул нәрсәне аңлата, менә монда балык күп, монда тота аласыз дигәнне аңлата. Балыклы урыннар. Бу балыклы урын. Без дә үзебез белән кармак алган идек, һәм бик уңышлы гына балык тоттык. 3 тапкыр, 5 тапкыр кармак салганда безгә 4 балык эләкте. Бу шәп уңыш. Бу бик шәп уңыш. Менә димәк, балыкчылар үзләрен бик шундый уңышлы балыкчы итеп хис итәргә теләсәләр, Норвегиягә барырга тиешләр. Монда һичшиксез һәркем үзенә тиешле балыкны тотыр. Эльза, сез Норвегияләрдә кунакта булгансыз, шулаймы? Менә аларның борынгы бабалары викинглар дип әйтәләр инде. Алар чыннан да без фильмнарда күргән шундый зур гәүдәле викингларга охшаганмы? Мин Норвегияләрне бик зур гәүдәле димәс идем, гадәти Европа кешеләр кебек аларның гәүдәләре. Чыннан да аларның борынгы бабалары викинглар булган. Һәм бит инде викинглар алар кемнәр? Айгөл. Алар борынгы диңгезчеләр һәм сугышчылар. Мәсәлән, как приручить дракона, драконын кулга яшерергә дигән фильмны караган бармы синең? Мин бу фильмны бик яратам. Һәм мин Норвегиягә баргач, иң элек менә шу мультфильмны искә төшердем. Һәм андагы менә йортлар бар иде бит. Алар су өстеннән төзелгәннәр. Менә нәкъ шушындый йортлар, алар хәзер дә бар. Анда кеше яшиме? Анда кешеләр яши. Алар менә кыялы җирләр булганга күрәсең, менә җирләрдә урын җитеп бетми, шуңа күрә әзрәк суга кертелеп эшләнә. Һәм бу инде балыкчылар өчен шулай ук уңайлы. Чөнки күпчелек мондагы кешеләр күпчелеге балыкчылык белән шөгыльләнә дип әйттек бит инде. Иртән торасың, ишек алдына чыгасың, яки суга сикерәсең. Менә ошаган. Һәм әгәр дә инде без йортлары турында әйтсәк, кешеләрнең, менә миңа бик кызык, һәм мин дөньяда әле бер кайда күргән юк шундый йортларны. Аларның түбәләрендә үлән үсә, түбәләрендә үлән үстерәләр алар. Күрәсең, инде бу индер махсус җылылык системасы, җылы тотыр өчен йортларны. Һәм хәтта кайбер йортларның түбәләрендә үлән генә түгел, инде зур куаклар һәм агачлар үскәннәрендә күргәнем бар иде минем. Тире зур бер экосистема менә шушы бер йортның түбәсендә. Түбәдә бакча. Түбәдә бакча. Шәп.
Викинглар турында сөйләүне дәвам итеп, аларның без зур агач киемнәргә утырып, дулкынна ярып, яңа җирләргә аяк басканнарын беләбез. Һәм хәзерге менә Англия, Франция, хәтта Төркия, Төньяк Африка һәм Христофор Колумб барып җиткәнче үк Төньяк Америка җирләренә дә аяк баскан диләр. Канададагы беренче торак урынны, беренче авылны да викинглар нигез салган дип әйтәләр. Ләкин алар шундый юаш кешеләр булган дип әйтеп булмый, чөнки викингларның күбесе пират булганнар, алар менә диңгезләрдә башка корабларга да һөҗүм иткәннәр, һәм шәһәр авылларны талаганнар, хәрби походлар оештырган. Шуңа күрә алар хәтердә калгандыр инде халыкларның викинглар дигән исемнәре. Алар тирә-як җирләрне дер селкеткәннәр. Менә мультфильмнарда викингларны мөгезле шлемнар кигән итеп сурәтлиләр. Ләкин менә галимнәр викингларны шуннан да мондый шлемнар кигәнме, юкмы икәнен төгәл әйтә алмыйлар икән. Һәрхәлдә хәзерге норвегияләр андый шлемнар киемиләр. Юк. Алар җылы шапкалар кияләр, башлыклар кияләр. Викинглар оста киемә төзүчеләр булган. Киемәләр озын һәм тар. Булган шуңа күрә тар елгаларда да алар тиз генә ниндидер авылга килеп җитә алганнар. Менә викингларның кораблары белән мин Ослога баргач, Осло ул Норвегиянең баш каласы. Анда музейлар бик күп, һәм шушы музейларның берсе викинг корабларының музее дип атала. Без ул музейда булдык һәм менә шушы борынгы корабларны үз күзебез белән күрдек. Алар яхшы гына сакланганнар. Һәм чынлап та менә синең әйткән сүзләрнең дөрес икәненә ышанырга була. Һәм тагын бер безне сөендергән кызык факт, без менә викингларның зур карталарын күргән идек. Һәм менә шушы картада зур борынгы шәһәрләр арасында Болгар шәһәре дә күрсәтелгән. Чынлапмы? Әйе, чынлап та менә шулай Болгар. Һәм менә Рим, анда Константинополь кебек зур бөек шәһәрләр арасында Болгар шәһәренең торуы да безнең өчен шундый зур сөенеч булды инде. Норвегияны шулай ук тролләр иле дип әйтәләр. Швед теленнән ул тылсым дигәнне аңлата икән. Ул әкияти персонаж. Шулай бит ул күп кенә мультфильмнарда, китапларда, фильмнарда хәзер очрый. Аны таш, тау белән бәйләгәннәр. Тау кыяларны ташка әйләнгән тролләр дип күз алдына китергәннәр. Шулаймы? Чынлап та шулай. Тролләр ул менә әкияти персонажлар, норвегияләр аларны бик якын итә, ярата. Чөнки аларның тролләргә багышланган төрле урыннары бар. Тролль теле, тролль баскычы, тролль юллары дигән урыннары бар. Алар менә шу тролләргә ышанганнар. Алар тролләрне төрле таш, кыялар рәвешендә күз алдына китергәннәр. Аларның куллары, аяклары ул менә монда үскән агачлар. Менә берникадәр безнең Шүрәлендә хәтерләтә инде. Шундый табигать персонажы, табигать герое. Монда ул шундый милли герой, ул тролль. Менә без тролләргә багышланган берничә урында булдык. Мәсәлән, тролләр юлы дигән юл. Ул шулай ук бик кызыклы, матур һәм бер караганда бик шундый экстремаль куркыныч юл бара инде. Тикә бырма шундый юл югарыга менә. Бу да өстән караганда теге бик матур манзара, күренеш, өскә хәтле менеп җитәсең дә шундый бырмалы юл буенча. Ләкин аны инде хәзерге көндә машиналар өчен, автобуслар өчен җайлаштырганнар һәм монда туристлар бик күп киләләр. Менә тролль юлы дигән урында. Тролль теле ул инде анда җыяу барырга кирәк. Яңгырлы һава булганга күрә без анда барып җитә алмадык. Ул инде менә кыяның тел формасында чыгып торган бер урыны. Аны менә тролль теле дип бәлки шуңа атаганнардыр инде. Менә хәзерге мультфильмнарны карасак, китаплар укысак, тролләрне шундый сөйкемле, ягымлы ияләр дип күз алдына да китереп була. Ләкин норвег риваятләре буенча алар бердә андый ягымлы түгел персонажлар түгел кебек, алар ягыда хәтта куркып та торганнар дип. Әйе, төрле аларның үзләренең дә төрле характерлары бардыр. Һәр хәлдә популяр. Норвегиядә тролләр алар популяр, шуңа күрә шул.
Эльза, син Норвегия баш қаласы Осло турында сөйлей башладың инде. Анда музейлар бик күп дидең, шулаймы? Мәсәлән, шул ук Викинг кораблары музейында булгансың икән. Әйе. Тагын нинди кызыклы музейлар бар анда? Менә Осло турында гомумән әйткәндә, без бит инде башка калаларны нинди шундый зур биналар, шундый зур мәхәббәт биналар, урыннар итеп күз алдына китерәбез. Осло ул шундый бик гади генә яшәү өчен уңайлы булган, велосипедлар күп йөри торган, шундый матур гына кичкенә шәһәр түгел, ләкин матур гына, җыйнак кына шундый шәһәр, тыйнак кына шәһәр, тыйнак дип әйтергә була. Шуннан да монда истәлекле урыннар бар. Без менә истә калганнардан Шаңгы музеенда булдык. Шаңгы тарихы музее. Ни өчен Шаңгы музее? Һәм монда ни өчен барырга кирәк? Чөнки норвегиялеләр, алар бик каты менә Шаңгыда шуырга, биатлон белән шөгыльләнергә, менә кышкы спорт төрләре белән шөгыльләнергә бик яраталар. Хәтта менә патша гаиләсе дә, король, Ослода патшалык, Норвегия ул бит инде патшалык. Норвегия Эльза ул патшалык һәм бу дәүләтнең башлыгы ул король Харальд 5. Әйе, хәзерге вакытта да кайбер дәүләтләрдә шып-шын король һәм королевалар идарә итә. Хәтта менә патша үзенең гаиләсе белән дә Шаңгы шуырга чыга һәм Шаңгы ярышларында актив катнаша. Кичкенәдән алып норвегиялеләр балаларын Шаңгы шуырга өйрәтә. Шуңа күрә алар сәламәттер дә. Мин кызганыч Шаңгы акыллыдыр да. Әйе, чөнки сәламәт тәндә сәламәт акыл дип әйтәләр инде. Әйе. Кызганыч, мин Шаңгы белән дус түгел, сөритеп әйтәм. Эльза, син Шаңгы шуырга яратасың. Менә мин дә Шаңгы шуырга яратмый идем, ләкин менә шушы музейга килгәннән соң мин Шаңгыны үзем өчен бөтенләй башка яктан ачтым, чөнки анда әлеге музейда иң борынгы Шаңгылар күрсәтелгән. Ни өчен алар уйлап табылган? Качандыр бит кешеләр бу урыннарда яшәү өчен ау эшендә тотканнар. Аулар эшендә Шаңгыда йөргәннәр. Кайткач Шаңгы бастың, димәк. Әйе, кайткач та Шаңгы алырга булдым үземә. Һәм менә шушы Шаңгы музеенда Бьорндален, танылган норвег биатлонисты, 8 тапкыр Олимпия чемпионы булган Бьорндаленның Шаңгылары да саклана. Һәм аның үзенең кулы белән язылган һәм шушы музейга бүләк ителгән. Димәк, менә Норвегиядә шундый шәп шәхесләр бар. Шәхесләр турында әйтә башлагач инде, Руаль Амундсен турында әйтми мөмкин түгел. Кем соң ул Руаль Амундсен? Ул 1911 елда иң беренче булып Көньяк полюска барып җитә. Һәм менә мин Руаль Амундсен турында шундый, аның балага чагы турында шундый кызыклы мәгълүмат укыдым. Ул 15 яшеннән башлап бик шундый салкын вакытта да, кыш көне дә ачык һавада йоклаган, бик күп физик күнегүләр белән Үзен шыныктырган, әйе. Димәк, һәм аның инде бала чагыннан ул менә шундый зур хыялы булган. Зур хыялы булып, һәм аны шул хыялны ул шуңа ашыру өчен менә шулай тырышкан. Һәм менә шушы Шаңгы музеенда Руаль Амундсенның Көньяк полюска сәяхәт иткән вакытта кулланган әйберләре шулай ук саклана, анда Шаңгылары, башка кирәк-яраклары бик кызык. Ослодагы тагын бер истәлекле һәм бөтен кешегә дә киңәш ителгән урын ул Контики корабы музее. Норвегиялеләрнең тагын бер танылган кешесе ул Тур Хейердал дигән антрополог, сәяхәтче, галим. Тур Хейердал нәрсә эшләгән соң? Син моны беләсеңме, Айгөл? Ул Контики дип Атала торган көймә ясап, аның белән Тын океандагы утрауларга сәяхәт иткән. Димәк, менә Тур Хейердал шушы сәяхәтеннән соң бөтен дөньяга шундый ачыш ясаган. Тын океанындагы утрауларга кешеләр Америка континентыннан да күчеп утыра алганнар дигән фикерне әйтә ул, һәм үзенең мисалында моны дәлилли. Шушындый кичкенә генә көймәгә, ул әле көймә дә түгел, ул сал рәвешендә, һәм без ул көймәне менә бу Контики музеенда күрдек. Менә шушы көймәгә кичкенә генә солга утырып, ул менә шулай сәяхәт итә, исән кала. Һәм Тур Хейердалның истәлек дәфтәрләре сакланган, һәм аны укырга киңәш итәр идем мин. Эльза, беләсеңме, Тур Хейердал бала чагында
судан курыккан икән. Шулаймы? Бик кызык, чөнки ул менә ялгыз үзе океанда калган бит. Ялгыз түгел, аның командасы булган инде, ләкин ул аның идеясы белән башкарылган эш бит инде. Ул менә шушы куркуын җиңеп чыгып, шушындый хыялын чынга ашырган. Һәм Тур Хейердалның танылган бер афоризмы бар, ул әйтә: "Шикләр, мин алар турында белмим", дип әйтә. Ул бары тик кешенең башында гына була ала. Контики сүзе ул үзе борынгы инклар, ул Америка индейцлары телендә яңгыр алласын белдергән. Швециягә сәяхәт иткәндә, Стокгольмда, без Нобель премиясе бирелә торган шундый шәһәр ратушасында булган идек. Менә дөнья күләм танылган Нобель премиясе гадәттә безнең Стокгольмда бирелә, ләкин аның бары тик бер премиясе, тынычлык өчен премиясе Ослода тапшырыла. Һәм менә шушы урынны без шулай ук барып күрдек. Тынычлык премиясе кемгә бирелә? Менә дөньяда тынычлыкны сакларга теләүче кешеләрнең, сугышларга каршы булган кешеләр, шәхесләр һәм менә бөтен кешеләрнең дә тигезлеген сакларга дигән менә төрле шәхесләргә менә бу тынычлык премиясе бирелә инде. Эльза, син Норвегиягә туристлар бик күп килә дип әйттең. Һәм чыннан да минемчә Норвегиядә күп нәрсәне күрергә, күп нәрсә эшләргә, табигать белән сокланырга урыннар һәм мөмкинлекләр бик күп. Әйе, туристлар бик күп килә һәм алар ничек сәяхәт итәләр соң, әйме? Алар кемдер үзенең машинасында, кемдер велосипед белән, кыялардан куркып тормыйлар. Велосипедка үзенең бөтен кирәк-ярагын төйләр дә әзгенәенде, һәм менә яңгырда да, туманда да үзенең тәгәрмәчләрен әйләндерәләр, баралар инде, әйме? Парлап та менә шулай сәяхәт итүчеләр бар, гаиләләп тә сәяхәт итүчеләр бар. Аннан соң бик күп теге тәгәрмәчле йортлар очрый. Караваннар дип атыйлар инде аларны, әйме? Менә аларның өйләре шул машинага килгән кебек инде. Алар менә тәгәрмәчле йортлар дип атырга була инде алар бик актив сәяхәт итәләр. Аннан соң шуны әйтергә кирәк, Норвегия ул туристлар өчен бик яхшы җайланган ил. Син бик еш төрле җирләрдә тукталышлар ясый аласың. Аларның җылы, салкын сулы менә шулай тукталышлары киләнгән. Теләгән һәр җирдә үзең палатка корып җокларга ята аласың. Менә Норвегиядә викинглар законы яши. Викинглар законы буенча һәр кешенең табигатькә хакы бар. Бу нәрсә дигән сүз? Нәрсә дигән сүз? Менә син телисең икән, җиләк җыеп ашый аласың, чөнки Норвегиядә бик тәмле җиләкләр үсә, анда кара җиләк, мук җиләге, морошка дип әйтәләр. Әйе, мук җиләге, клюква, морошка татарчасын. Нарат җиләге, брусника. Әйе, нарат җиләге. Менә шушы җиләкләрне син ашый аласың. Телисең икән, туктап ял итә аласың. Шуңа күрә һәр кешенемдә ялга, туризмга, табигать белән якын, табигатькә якын булуга барлык мөмкинлекләр дә монда, уңайлыклар да, шартлар да тудырылган. Һәм шунсы кызыклы, ял көннәрендә Норвегиядә кибетләр һәм зур сәүдә үзәкләре эшләми. Ни өчен эшләми? Киресенчә, ни өчен эшләми? Чөнки ял көне һәр кеше табигатьтә гаиләсе белән ял итәргә тиеш, кибеттә йөрергә тиеш түгел. Һәм кибетчеләр дә үз чиратында ял итәргә тиешләр. Әйе. Шәп кагыйдә. Әйе, бик шәп кагыйдә. Һәм тапшырыбызның ахырында мин сезгә 2 норвег язучысы язган 2 китап турында әйтеп китмәкче булам. Беренчесе ул Анна Катарина Весли. Аны хәтта Норвег Астрид Линдгрен дип тә атыйлар. Һәм аның Әти, әни, 8 бала һәм грузовик йөк машинасы дигән китабы татарча кызганычка каршы юк, ләкин рус телендә укый аласыз. Ул менә шушы зур ишле гаиләнең кичкенә генә фатирда яшәүләре һәм шушы табигатькә чыгып аларның ял итүләре, шәһәрдә булган маҗаралары бик кызыклы, шаян тел белән язылган, бик кызык укыла. Укып карагыз, әгәр укыган булмаса. Һәм икенчесе ул әле менә
бик күптән түгел генә чыккан китап. Ул Мари Пар дигән яшь кенә язучы, «Вафельное сердце», «Вафли йөрәк» дип әйтсәк була. Һәм анда менә Норвегиянең бер авылында яшәүче 9 яшьлек Трил дигән малай һәм аның дусты Лена исемле кызның шушы табигать кочагында бергәләшеп уйнаулары, аларның маҗаралары, шаярулары. Бик кызык һәм җиңел укыла торган китап. Шушының белән безнең чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Бүген без сезне бай, матур табигатьле, гүзәл кешеләре булган Норвегия иле белән таныштырдык. Әгәр Норвегия белән илһамланып, сез ниндидер рәсемнәр, кул эшләнмәләре эшләсәгез, аларны фотога төшереп, безгә җибәрегез. Без рәхәтләнеп карарбыз һәм сокланырбыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Сау бул.